Урамда. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллаһи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Без башлаган идек теманы дога дигән. Дога. Доганың мәгънәсе Аллаһка мөрәҗәгать итү. Аллаһка мөрәҗәгать итү. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итү. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән нәрсәдер сорау. Бу сорау була инде. Сорау. Ягъни кемдер бәлки аңламыйдыр дога. Кемдер доганы аңлыйдыр. Ничек нәрсәдер укырга дип, арабча нәрсәне дип. Урын бар монда. Менә монда урын бар. Менә монда утыр. Кресло. Ахырдан килгән кеше шулай бу. Ягъни доганың мәгънәсе Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү, ягъни Аллаһ Тәгаләдән нәрсә булса да сорау. Бу турында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва каля раббукум удгуни астаҗиб лакум, иннәлләзина ястакбируна ан ибадати саядхулуна җәһәннәм дахирин." Раббыгыз әйтте, миңа гыйбадәт итегез һәм дога кылыгыз. Аллаһ Тәгалә дога кылырга мөрәҗәгать итә, әмер итә, әмер. Миннән сорагыз ди, мин сезгә бирермен ди. Ягъни сорау дигәндә Аллаһ Тәгаләдән без күпме сорыйбыз микән? Кем күп сорый дога, дога, кем догада күбрәк мөрәҗәгать итә? Намаз укучы. Намаз укучы. Да, намаз укучы биш тапкыр Аллаһ Тәгаләдән дога сорый. Намазда без баскач, иң беренче укыйбыз Субханака Аллаһума бихамдик дигән. Бу вступительный була. То есть намаз алдыннан намазга басабыз, намаз Аллаһу акбар дибез. Аннары бу вступительный була инде. Аннары Субханака ва бихамдикны укыгач, керешәбез Әлхам укырга. Субханака ва бихамдиканың мәгънәсе, Я Раббым Алла, син бөтен кимчелекләрдән пак. Ва бихамдик, сиңа бөтен мактау сиңа. Ва тәбәрәкә смука, синең исемнәрең бәрәкәтле. Вә тәгалә җәддүкә, синең дәрәҗәң биек. Вә лә вә тәгалә җәддүк вә лә илаһә гайрук, синнән башка табына торган зат юк дип, менә шундый без Аллаһка мөрәҗәгать итәбез. Ягъни намазга баскач без Аллаһ Тәгаләне биеклибез. Аннары Фатиханы укыйбыз намазда, Аль-Фатиха. Фатиханың беренче яртысы тоже Аллаһ Тәгаләне биекләү. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Мактау Аллаһка, галәмнәрнең Раббысына дибез. Ягъни Аллаһка мактау әйтәбез. Ар-Рахмани Рахим, шәфкатьле һәм рәхимле, тоже Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез. Мәлики яумиддин, кыямәт көне патшасы. Ияка набуду ва ияка настагин. Синең сиңа гына без табынабыз, синнән генә без ярдәм сорыйбыз. Иһдина сиратал мустаким икенче өлеше уже дога китә. Аль-Фатиханы икенче өлеше китә дога уже. Дога сорау. Аль-Фатихада без дога сорыйбыз, нинди иһдина сиратал мустаким. Нәрсә дигән сүз бу? Безне туры юлдан алып бар. Шушы доганы без бик күп сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Шушы Аль-Фатихада дога иң мөһим дога санала, иң зур дога ул шушы Аль-Фатиха сүрәсендә. Нинди безне туры юлдан алып бар. Нәрсә ул туры юл? Менә безнең бар юл, дип әйтәбез, юл бар. Мәсәлән, юллар бар, кыек юллар бар, былай китә, тегеләй китә, ә менә бу туры юл. Туры юл бу дигәндә рухи. туры юл, рухи. Рухи туры юл. Нинди юллар бар? Туры юл ул санала Аллаһның юлы, Аллаһ юлы. Аллаһ юлы. Ә Аллаһ юлы ул нинди юл? Ул ислам. Ислам юлы. Бар кыек юллар. Кырык юллар, юллар китә христиан, ягуди, сынымнарга табынучы, мәҗүси. Мәҗүси дине ул утка табынучы дин була. Буддистка религия була, буддизм. Ә без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, безне шушы рухи юлдан, туры юлдан алып бар. Аллаһтан дога сорыйбыз. Ва алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. И без Аллаһ Тәгаләдән шушы туры юлны сорыйбыз. Иң кименнән намаз укыганда 17 тапкыр. Чөнки безнең бар фарыз намазлар, бар сөннәт намазлар, бар нафил намазлар, бар еще витр намазы. Фарыз намаз ул ун ничә рәкәгать килеп чыга? 17. 17 рәкәгать килеп чыга. 17 рәкәгать. Сөннәт намазы 12 рәкәгать. Плюс витр намазы 3 рәкәгать. Иң кименнән без Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз. Безне туры юлдан алып бар 17 тапкыр фарыз намазда. 12 тапкыр сөннәт намазда. 3 рәкәгать, 3, 3 тапкыр витр намазда. Бөтенесе бергә җыела 32. 32. 32 бу в среднем бу уртача. 32 тапкыр көненә без Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз, безнең туры юлын алып бар. Ә күкнең ишеге бар. Күкнең ишегенә күбрәк шакыган саен, күбрәк ишек ачыла. Аллаһ Тәгаләнең күге, күк ишеген күбрәк шакырга кирәк дигән. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте. Күбрәк шакыган саен күбрәк ишек ачыла ди. Менә бу намазда дога безне Аллаһ белән элемтәгә керергә өйрәтә. Әмма без намазга басабыз да тиз генә укыйбыз да китәбез. Мәгънәсен аңламыйча. Менә моның мәгънәсе без туры юлны Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Иһдина сиратал мустаким. Сиратал ләзина ән'амта галәйһим. Ән'амта галәйһим дигән сүз шушы юл белән алып бар, кайсы син ни'мәтләндергән юл белән алып бар дип Аллаһтан дога сорыйбыз. Ә ни'мәтләндергән юл ул пәйгамбәрләр юлы. Ул изгеләр юлы, ул шаһитлар юлы, ул галимнар юлы. Шушы юл белән безне алып бар дибез. Сирата ләзина ән'амта галәйһим. Гайрил мәгъдуби безне адашкан юл белән алып барма. Ә юк, адашкан түгел, безне ачу чыккан юл белән алып барма. Вәлә долин адашкан юл белән безне алып барма. Менә шушы Аль-Фатихада без дога сорыйбыз. Тагын бер кабатлыйм. Безне туры юлдан алып бар ни'мәтләндергән юл. Нигъмәтләндерелгән юл ул була ислам юлы, ислам. Бу була пәйгамбәрләр Пәйгамбәрләр юлы. Ул була шаһитлар юлы. Ул була изгеләр юлы. Изгеләр. Ул була галимнар юлы. Галимнар юлы. Андары дога сорыйбыз. Гайрил магдуби, адашкан юл белән алып барма. Адашкан түгел, ачу чыккан юлы. Юл белән алып барма. Ачу чыккан юлы галимнар әйтәләр ягутлар дине дип. Бу кайта Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытына. 7 гасырга. Ягутлар аларның китапларында язылган булган. То, что соңгы пәйгамбәр киләчәк, ул яшәячәк Мәдинәдә дип. И алар за 500 лет до появления пророка Мухаммада саллаллаху күчәләр Мәдинә шәһәренә. За 500 лет. И алар пәйгамбәрне көтәләр. Яһудлар. Бу инде еврей дине инде. Но Аллаһ Тәгалә араблар арасыннан бирә. И бөтен халыкка бу дин. Ягъни ислам дине бу татар өчен генә түгел. Араблар өчен генә түгел ди. Бөтен дөньяның дине бу. Аллаһ Тәгаләнең бөтен дөнья дине. И шушы яһүдләр Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында тәкәбберләнеп, ул бездән түгел дип, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху кабул итмиләр. Аллаһ Тәгаләнең аларның аларга ачу чыга. И без әйтәбез, безне шушы юл белән алып барма. Вәлә долин Насара юлы, христиан юлы. Христиан бу адашкан. Яһүдләр алар туры юлны беләләр, что ислам туры юл, но тәкәбберлек сәбәпле кабул итмәгәннәр. Христианнар белмиләр туры юлны. Алар адашканнар. Христианнарның адашулары нәрсәдә булган? Алабыз Гайсә пәйгамбәрне. Гайсә. Урысча була ул Иисус. Кем булган ул Гайсә пәйгамбәр Коръәндә алан турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Гайсә ул була Аллаһның колы, ул була кеше. Ул була кеше, ул була пәйгамбәр. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән аңар шулай ук хәбәр иңгән. Ничек Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәбәр иңгән, Гайсә пәйгамбәргә дә шулай Аллаһтан хәбәр иңгән. Гайсә пәйгамбәр була мусульман. Гайсә пәйгамбәр була ул еврей, но ул була мусульман. Ул христиан булмый. Ни өчен ул христиан булмый? Христианство возникло после его дөньядан киткәннән соң гына. Аның исеменнән алдылар Христос дип инде. А Гайсә пәйгамбәр христианствоны не проповедовал, ул проповедовал ислам динне. Ул Аллаһка чакырды табынырга. Ә христиан диндә нинди адашу килеп чыкты? Гайсә пәйгамбәр дөньядан киткәннән соң ничәдер 100 ел үткәч, если не ошибаюсь, 300 ел үткәч, яңа дин чыгаралар. То есть Гайсә пәйгамбәр туа нулевой елда дип әйтәбез. Һәр 2026 год от Рождества Христова. И ул, мәсәлән, үлгәннән, э, то есть үлми, һә, дөньядан киткәннән соң, дөньядан киткәннән соң, примерно 300 ел үткәч, яңа дин чыгаралар. Әйтәләр, Гайсә ул Аллаһның улы дип. Ихния төп ошибка булды в том, то, что алар Аллаһның улы дип әйттеләр. Аллаһ Тәгаләнең природасын, табигатен Гайсә пәйгамбәргә дә бирделәр. Һәм Аллаһка да табындылар, Гайсәгә дә табындылар. Ә Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, ләм ялид вә ләм юлад. Аллаһ Тәгалә тумады ди һәм тудырмады ди. Аллаһ Тәгаләнең әти-әнисе юк, Аллаһ Тәгаләнең балалары юк, Аллаһ Тәгаләнең внуклары юк. Шуның өчен кемдер, мәсәлән, әйтә икән, Алла бабай дип, ул бик каты ялгыша, алай әйтергә ярамый. Аллаһ Тәгалә беренчедән ул кеше түгел. Ул бабай түгел. Ул озын сакаллы түгел. Ул безгә карап, тояк тотып, креслога утырып утырмый. Аллаһ Тәгалә андый түгел. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләгә беркем дә бер нәрсә дә ошамаган ди. То есть Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә ошамаган, бер нәрсә. Без бу дөньяда Аллаһ Тәгаләне күрә алмыйбыз берничек тә. Безнең күзебез күрә алмый Аллаһ Тәгаләне. Безнең күзебез бу дөньяда күрә алмый, ә кайчан күрәбез? Кыямәт көндә һәм иҗмака кергәч Аллаһны күрәчәкбез. Аллаһ Тәгаләне бу дөньяда күреп булмый. Аллаһ Тәгалә мужской родта түгел, женский родта түгел. Ул бүленми бер нәрсәгә дә. Ул бердәнбер Аллаһ. Ул безне ана эчендә бар кылды, бер тамчыдан. Ул кояшны бар кылды, ул җирне бар кылды, ул күкләрне бар кылды. Бер Аллаһ Тәгалә. Ә Гайсә пәйгамбәргә табынырга ни өчен без аңа табынырга тиеш? Ул безгә безне бар кылмады бит. Кояшны бар кылмады, айны бар кылмады, безгә тормышны бүләк итмәде. Ни өчен без аңа табынырга тиеш? Ул кеше генә булды. Менә аларның ялгышлары шунда булды. И без Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз, Я Раббым Алла, безне туры юлдан алып бар. Ачу чыккан юл белән алып барма һәм адашу юл белән алып барма дип. Без аны 32 мәртәбә көнендә иң теге уртача сорыйбыз. Менә бу иң мөһим дога. Монда эше Раббыгыз әйтте, миңа гыйбадәт итегез һәм дога кылыгыз, мин кабул итеп, әҗерләрен бирермен, ди. Шушы аяттән аңлыйбыз, то, что Аллаһ Тәгалә дога кылган өчен әле әҗерен дә бирә икән. Доганың оның әҗере бар. Әҗер ул э, переводится награда Аллаһ Тәгаләдән. Бүләк. Ягъни без намаз укыдык, яздылар әҗер, савап. Садака бирдек, әҗер, савап яздылар. Ә кайчан без шушы әҗер, савапка бүләк, Аллаһ Тәгалә безгә аны бүләкли. Менә ничек кеше колхозда урнаша эшкә или берәр нинди оешмага эшкә урнаша икән, аның айның ахырында түлиләр зарплата. 30 мең, 40 мең, 50 мең, 100 мең, мәсәлән, икән, име? Аллаһ Тәгалә безгә кайчан шушы зарплатаны бирәчәк? Әҗерен бирәчәк. Кыямәт көнендә. Кыямәт көнендә. Кыямәт көндә анда үлчәү куячаклар. Үлчәү. Бер якка гөнаһларны куялар. Икенче якка куялар әҗерләрне. Әҗер инде савап була. И кайсысы баса? Савабы баса ул кеше иҗмакка бара, җәннәт. Бу ягы баса ул бара тамукка, җәһәннәмгә. Менә ни өчен безгә кирәк шушы әҗир, савап. Намаз укыдык, ике як, ике фәрештә, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, ике якка ике фәрештә куйдым ди, безнең күзләребез аны күрми, күрә дә алмый. Но алар язып баралар бөтенесен. Намаз укыдың, язылар әҗир. Басабыз монда фарызы намазын укыйбыз. Монда басып тора 30 кеше. 30 кешенең намазын әҗире төрлечә. Бер дәрәҗәдә түгел. Нәрсәгә карыйк? Намазның эчтәлегенә карыйк. Кемдер намаз укыганда базар турында уйлый, эш турында уйлый, ә кемдер намаз укыганда Аллаһ турында уйлый. Шуңар бәйле инде ул. Кем намаз эчендә күбрәк Аллаһ турында уйлый, тем күбрәк әҗер языла. Кем әзрәк уйлый, тем әҗере әзрәк языла. Ураза тотканда да әҗере бар. Ураза тотабыз. Без тотабыз менә шушы кыямәт көне өчен инде. Чтобы менә монда үлчәүдә безнең савабыз күбрәк булсын дип. Садака бирәбез, әҗере шунда булсын дип инде. Менә ни өчен безгә кирәк шушы әҗер, чтобы кыямәт көндә безгә Аллаһ Тәгалә Оҗмахка кертсен өчен, оҗмахта бүләкләсен өчен. Оҗмахта да, җәннәттә дә дәрәҗәләр бар. Җәһәннәмдә дәрәҗәләр бар. Җәннәтнең ишекләре 8. 8 ишек. Җәһәннәмнең ишекләре 7. 7. Җәһәннәмнең иң өст, алар бар менә аска китә инде ул. Өстән аска китә, как минус кебек. Ә җәннәт ул плюс кебек, өскә, өскә китә дәрәҗәләр. Җәһәннәмнең иң самый асты катында була мунафиклар. Кем ул мунафиклар? Ике йөзле. То есть эчтән кәфер, ә тыштан мусульман. Тыштан мусульманлыкны күрсәтә. Бу садака бирә, может, намаз укый. Но эчтә ышанмаган Аллаһка. Это означает, ул кәфер дигән сүз, инде ул мусульман түгел, ул просто ике йөзле. Иң өстәге дәрәҗәдә мусульманнар. Гөнаһлы мусульманнар. Гөнаһлы мусульманнар. Мәсәлән, ул намаз укый, может, ураза тота. Но зур гөнаһлар эшли. Урлый, мәсәлән, зина кыла или кеше үтерә. Менә өстә шулар. Астарак китә христианнар. Аннары китә яһудлар. Аннары китә мәҗүсиләр, сынымнарга табынучылар. То есть мушрикләр дип атала. Мушрикләр кем потларга, сынымнарга, идолларга табына, шулай. Җәннәтнең ишекләре алар сигез. Мәсәлән, намаз ишеге бар. Ураза ишеге бар. Мәсәлән, садака ишеге бар. Алар бар күп. Әмма шушы ишеккә кергәч тә әле анда дәрәҗәләр, дәрәҗәләр бар әле, төрле дәрәҗәләр, күп анда дәрәҗәләр. И поэтому безнең төп максатыбыз Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга бу дөньяда. Аллаһ безнең белән риза булса, җәннәткә кертәчәк. Җәннәткә кертәчәк иншалла. Но җәннәттә дә төрле дәрәҗәләр бар. Кемдер Аллаһ юлында әзрәк тырышкан, кемдер Аллаһ юлында күбрәк тырышкан. Шуңа карый инде. Кемдер савабы әзрәк, кемдер савабы күбрәк. Кемдер просто фарыз гына укыган намазны, кемдер сөннәт укыган, кемдер тагын нәфил укыган, кемдер төнлә торып намазлар укыган, кемдер ураза тоткан фарыз гына теге Рамазан айда. Кемдер еще понедельник, четверг ураза тоткан. Кемдер Гарафа көне ураза тоткан, Ашура көне ураза тоткан. Менә ул төрлечә, ураза, уразалар төрлечә. Менә примерно картина мен сезгә теге аңлаттым, то что теге дөньяда ничек булачак иншалла. Бу кыямәт көндә. Кыямәт көне ул үлгәннән соң безне Аллаһ Тәгалә терелтә. Дөнья беткәннән соң. Коръәндә ул аның турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Дөньяның бар началосы, башлангычы, башы бар, бар ахыры. Ахыры кайчан була, аны Аллаһ кына белә дигән. Кыямәт көне. Но кыямәт көне була җома көнне. Ә кайсы җома көнне без белмибез. Монда безгә уже әйтелмәгән. Но Мухаммед Мухаммед пәйгамбәр Мухаммед саллаллаху әйтте, мин соңгы пәйгамбәр ди. Мин килдем ди, кыямәт көне минем ике бармак ничек якын ди, шулай кыямәт кыямәт көне шулай якын диде. Но уже 1400 ел үткән Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху соң инде. Әле дөнья күпме булачак, без белмибез. Аны Аллаһ кына белә. Так, дальше. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, дога ул гыйбадәт ди. Сорыйсың икән, Аллаһыдан сора ди. Аллаһыдан сора. Аллаһтан дога сораганда Аллаһтан гына сорарга кирәк. Әгәр дә без Аллаһтан сорамасак, дога дигән сүз кулны күтәреп мөрәҗәгать итү Аллаһ Тәгаләдән инде. Сорау. Сверхъестественный сорау була инде бу. Ә мондый дога кылу только Аллаһтан гына без имеем право сорарга. Ә мәсәлән, христианнар кемнән сорыйлар? Христианның асылы Троица. Отец дип әйтәләр. Сын и Святой Дух. Шулаймы? Кем ул отец? Отец, они подразумевают Аллаһны. Сын, кем ул сын? Ул Гайсә пәйгамбәр, Иисус. Святой Дух кем ул? Ул Җибраил фәрештә. Җибраил фәрештә. То есть бер бер Аллаһ Аллаһка гына түгел, алар еще еще Иисуска да табыналар, и Җибраил фәрештәгә дә табыналар. Алар беләләр то, что Аллаһ бөтен нәрсәне бар кылды, Бог создал дип әйтәләр. Но в поклонении, гыйбадәттә, дога сорауда алар Аллаһка ширк кылалар. Аллаһтан сорамыйлар, ә сорыйлар Иисустан. То есть менә кулны күтәреп без Аллаһтан сорыйбыз, алар Иисустан сорыйлар. Иконадан сорыйлар. Ә ул була ширк. Ширк дигәндә ул теге мультикта Шрек дигән сүз түгел. Ширк дигән сүз ул тиңдәш дигән сүз. Тиңдәш. Тиңдәш кылу. Ставить наравне Аллаһ белән кемгәдер кемнедер тагын инде. То есть гыйбадәттә Аллаһ белән рәттән кемгәдер тагын табыну. И менә бу ширк була иң зур гөнаһ. Иң зур гөнаһ. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, любой гөнаһны кичерә алам ди, но ширкны беркайчан да кичермим ди. Аны да кичерә, әгәр дә кеше тәүбә итсә, Аллаһтан гафу сораса, бүтән ширк кылмаса, үлгәнче үк. Үлгәч, уже кабул ителми. Үлгәнче үк Аллаһтан гафу сораса, шушы ширк өчен, Аллаһ та гафу итә. Ягъни дога сораганда, әгәр дә кеше Иисустан дога сорый икән, ул вакытта ул Аллаһка тиңдәш кыла була. И Аллаһ Тәгалә аның урыны мәңге тамукта ди. Аллаһ Тәгалә ул запрещает. Почему? Ни өчен ширк иң зур гөнаһ? Чөнки, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә безгә бөтен нәрсә бирде. Безнең матур тән бирде, күп күзләр бирде, ишетә торган аппарат бирде, йөри торган аяклар бирде. Бөтен нимәт Аллаһ Тәгаләдән. Кояш Аллаһныкы, җир Аллаһныкы. И без Аллаһ Тәгалә белән рәттән табынабыз тагын бер затка, который безгә бер нәрсә бирмәде. Ризык та бирмәде, безне бар да итмәде, кояшны да бар итмәде. Рәттән табыну кемгәдер ул була ширк, ул була ялган иләх. То есть ложное божество дип атала, которому нельзя поклоняться, который ул безгә бер ни файда китерми. Булыша да алмый, файда да китерми, зыян да китерми. И поэтому без только дога Аллаһтан гына сорыйбыз. Бер Аллаһтан гына. Потому что ул только способен безгә догага җавап бирергә. Шуның өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, сорыйсың икән, ди, Аллаһыдан сора, ди. Андага, андары догага җавап алуны өч төргә бүлеп була. Ничә минутта бүген? 10 минут. 10 минут бар әле. Догага җавап өч төрле була. Беренчесе тиз арада. Җавап, ягъни без Аллаһтан нәрсә сорады икән, ул отвечает инде безнең догага. Один из трех. Либо тиз арада, тиз арада булмаса, либо кыямәт көнендә. Кыямәт көнендә. Өченчесе, либо тәкъдирнең үзгәрүе. Тәкъдирнең үзгәрүе. Тәкъдир ул була язмыш. Ул була язмыш. И шул өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, мин Аллаһтан сорадым, сорадым, ул миңа җавап бирмәде дип әйтмәгез дие. Либо ул тиз арада булырга мөмкин, либо кыямәт көндә, либо тәкъдир үзгәрүе. Тиз арада ул дөньяда, ул дөнья. Дөньяда, бу дөньяда. Кыямәт көндә ул үлгәннән соң терелгәч. Әмма тиз арада дөньяда да догага җавапның әҗәле төрлечә. Син Аллаһтан дога сорадың икән, миңа шифа бир дип. Аллаһ Тәгалә үз вакыты белән аны бирә. Дөньяда булса. Ә дөньяда бирмәсә, кыямәт көне калдыра. Кыямәт көнендә кеше әйтер икән, эх, күбрәк шундый догага җавап булмаган догалар булсын иде дип әйтер икән. Чөнки кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә әҗирләрен күбрәк бирәчәк бу дөньяга караганда. Мәсәлән, син бу дөньяда, мәсәлән, может, ике этажлы йорт сорыйсыңдыр Аллаһ Тәгаләдән. Ә Аллаһ Тәгалә теге дөньяда 100 этажлы сиңа йорт бирә. И поэтому кеше әйтер икән, эх, лучше күбрәк шундый догалар булсын иде дип, которые дөньяда кабул булмады дип әйтер кеше. Кыямәт көнендә. И поэтому без Аллаһ Тәгаләдән дога сораганда кулны күтәргәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, ялан ди, шушы кешегә ди бирмәскә ди, ялан ди. Аллаһ Тәгалә ялчан юл бирә. Моңар ышанырга кирәк, моңар һичшиксез ышанырга кирәк, моңар теге шик булырга тиеш түгел. Либо дөньяда, либо дөньяда дигәндә инде ул может ул бер елдан кил сиңа дога җавап бирә, 10 елдан может, бер ике көннән бирергә Аллаһ үзе белә инде. Кыямәт көндә язмыш үзгәрүе. Язмыш ничек үзгәрә? Мәсәлән, без дога сорыйбыз. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, дога ди, өскә менә ди, күккә. Язмыш белән көрәшә ди. Мәсәлән, язылган икән, күктән бәла каза килер кешегә. Шушы дога менә дә, дога аны җиңә, бәла каза килми ди. И смотря зависимости доганың көче нинди. Если дога көчле ди, дога аны җиңә, бәла каза килми. Если дога слабый, бәла каза килә, но бәла каза килә уже в ослабленном виде, потому что уже дога аны теге зәгыйфьләндерде. И поэтому без Аллаһ Тәгаләдән дога постоянно, постоянно дога сорар кирәк. Үзебез булдырсак та, барыбер постоянно дога сорар кирәк. Бай вакытта да, мескен вакытта да. Мохтаҗ вакытта да, мохтаҗ булмаган вакытта да. Постоянно Аллаһтан дога сорар кирәк, постоянно. Машинага утырдың, дога кылдың, киттең. Машинадан төштең, дога кылдың, киттең. Өйгә кергәндә дога кылып, өйгә, өйгә керәсең. Дога кылып, өйдән чыгасың. И синең постоянно тула Аллаһ белән элемтә. Аллаһ белән элемтәгә тулгач, синең күңелгә тынычлык килә, күңелгә рәхәтлек килә. Потому что син, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Аллаһ Тәгаләне искә төшерү белән ди, сезнең күңелләрегез тынычлана ди. Күңелне тынычландырып була только Аллаһ Тәгаләне искә төшереп. Теге бар хәзрәт сөйли инде. Бер кеше килде ди миңа ди, сорый ди, мәсәлән, күңелем тыныч түгел ди, самолетта очарга куркам ди. Миңа бер китап тоттырдым ди, догалар китабы. Укы дип әйтәм ди. Ул укый, укый, что-то булышмый дип әйтә. Бар куркам. Хәзрәт әйтә, күп итеп укы. Гел укыр, күп күп итеп укый. Укый, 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 укый. Менә хәзер тынычланды, тынычланды инде ди. Хәзер моның белән үлсәм дә була инде дип әйтә ди. То есть без дога кылабыз бер-ике тапкыр и все на этом. Ә безнең дога кылганда, дога намаз укыганда, дога кылганда, Аллаһ Тәгалә искә төшергәндә, күп монда сеңеп, сеңеп үтсә генә күңел тынычлана, сеңеп үткәч кенә, ул вакытта гына. Ничә минут бара? Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә җавап бирәчәк. Иншалла. Кыямәт көне это удивительный көн инде ул. Аның турында Коръәндә күп аятлар килә. Кыямәт көне ул җиңел көн булмый дип килә. Җиңел көн булмый. И шуның өчен җиңел булсын өчен без аңар әзерләнергә тиеш. Кем дөньяда Аллаһ Тәгалә табына, кыямәт көне җиңел була. Без ураза тотабыз, ураза тотканда җиңел түгел, авыр. Но кыямәт көндә җиңел булачак. Намаз укыйбыз көненә 5 тапкыр. Тоже кай вакытны җиңел булмый, но зато кыямәт көндә безгә җиңел була. Так, яра шуның белән булгандыр инде, иншаллаһ. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта.